Bismillahirrahmanirrahim. Нәрсә ул ифтар һәм нәрсә ул сәхәр? Ифтар ул ураза тоткан көнне кич белән авыз ачу. Ә сәхәр ул ураза тотасы көнне таң атканча кадәр ашау эчү. Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям булай диде: таң атканча кадәр ашагыз, чөнки монда бәрәкәт бар. Ураза тотар алдыннан тел белән ният әйтү мустахаб эшләрдән санала. Навайту ан асума صوم شهر رمضان من الفجر إلى المغرب خالصا لله تعالى. Әйнде ифтар турында Пәйгамбәрбез болай диде: Әгәр берегез ифтар кылса, хөрмә белән авыз ачсын. Чөнки анда бәрәкәт бар. Әгәр инде хөрмә тапмасагыз, су белән, чөнки ул чиста була. Ифтар вакытында авыз ачканда ушбу дуга укыла: Аллаһумма лака сумту وبك أمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت فاغفر لي يا غفار ما قدمت وما أخرت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.